Xayrlı gün, benim ismim Asu, men vizajist. Бүгінгі күнде макияжны коррекциясыз көз алдына кетіріп болмайды. Коррекцияға кірі корректор, хайлайтер и румяна. Хайлайтер білен көп кіші қолана білмеймін. Сізге бүгін шының сүрту сірлерін сөйлеп кетесім келем. Хайлайтер бір неше түрде бола. Пудровый текстурада, помадалы төсле, һәм кремовый текстурада. Күнделік макияж үшін мен сізге пудровый хайлайтер белән кулланырга тәкъдим итәр идем. Гомумән пудровый хайлайтер биттең яктылыгын тагын да ачыграк күрсәтергә, кимчелекләрен яшәргә булыша. Хайлайтер белән кулланганда дөрес итеп кисточкаларын да сайлый белергә кирәк. Пудровый хайлайтер белән файдаланганда кисточканың курысын, веерлыны алырга кирәк. Әгәр кремовый текстура белән кулланасыз икән, синтетик кисточка алырга кирәк була. Хайлайтерны бит әле битнең дөрес нокталарына куя да, сылый да белергә кирәк. Хайлайтерны сайлаганда битнең объем ясый торган җирләре була. Ул безнең яңак өсте, ияк, борынның өсте һәм маңгайга куела. Кай вакыт иреннәр юка булганда объем өчен ирен өстенә дә куела. Күзләр якын урнаштырылган булса, кичкенә кисточка белән күзнең урталарына куярга кирәк. И күзләр безнең шул вакытта уже зурайып, яктырып китә. Кемнәрнең яңак сөякләре зур, аларга хайлайтер сөртергә киңәш ителми. Кемнәрнең тигез битләре, аларга объем өчен бит кирәк. Хайлайтерны кисточка белән алабыз и яңак сөяге өстенә сөртәбез. Күз белән шушы чокыр арасына объем булсын өчен сөртәбез ике якка. Иренне объемлап ясар өчен кисточка алабыз, уже кечерәк кисточкага и иреннәрнең өстенә сөртәбез. Ирен визуально зурайып китә. Кемнәрнең борыннары киң, корректор белән кырыйларын кичерәйтәбез. Кемнең озын борын очларын кичерәйтәбез. И хайлайтер белән өст ягына уже сөртеп юкартабыз. Берничә җирендә шәүләләр бар. Мәсәлән, ияк астында. Аның битерер өчен кисточка алабыз хайлайтерны һәм аның өстенә сөртәбез. Кайбер кешеләрнең ике каш арасында шулай ук шәүләләре була. Аны да битерер өчен өчпочмак формасында сөртәбез. Шул вакытта каш астына да сөрсәк, кашлар күтәрелеп китә. Хайлайтер белән бик мавыкмаска киңәш итәм. Һәр нәрсәнең чамасы бар. Матур булыгыз.